Өлкөннәрдә тормыш дәрте кайный. Яшьләре 60-70тән үстен булуларына карамастан, спортта яшьләрнең дә борынына чиертергә сәләтле алар. Бүген чыктык инде менә шаңгыда, кем Скандинавия таяклар белән чыктык инде йөреп кергә. Көн бик матур. Менә шулай юшып, матур итеп, өлкән яшьтәге кешеләр белән аралашып яшәү безнең өчен бик күңелле. Районыбызда моның өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Шундый матур көнне бер ветераннарыбыз белән, пенсиядәге апаларыбыз, абыйларыбыз белән менә шулай ак буена чыктык әле. Мөслимдәге пенсионер апаларыбызны, абыйларыбызны чакырабыз. Шундый рәхәт, барыбыз да сау сәламәт булырга язсын барыбызга да. Пенсиягә чыккач спортка вакыт табыла икән ул. Җирлегебез өлкәннәре шушы фикерне җиткерде. Чоңгычлар салган сукмактан да энергия бөркелә төсле. Саф һавада йөреп кергәч, яшәүләре җиңел булып китә ди өлкәннәр. Без семья белән дә чыгабыз. Көн матур, күңелле. Үзебезнең сәламәтлеккә дә бик файдалы. Шушы чоңгышулда чараларда актив катнашабыз. Беркайчан да калдырганыбыз юк. Көн саен чыгабыз. Мөстиндә чоңгышучылар, Скандинавия йөреше белән шөгыльләнүче апа-абыйлар саны әз түгел. Көндәлек тормышта без күреп ияләшкән, аякларын көчкә сөйрәп, таякларына таянып басып торган картлар түгел, сәламәт тормыш рәвеше алып баручы өлкәннәребез алар. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.